Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Ульяновскийда татар китабы елы. Безгә Коръән электрон вариантында килмәгән. Аны халык хәтеренә җиртә 300 ел калагына китапка бастырып бирә алган. Идел йорт бәйгесендә гран-при алган Истәрле театры. Онда инде буш залга уйнау кыйнрак. Шулай булуына карамастан йөреп чыктылар. Пермь краенда узган очрашу. Менә бу үсеш стратегия безнең район өчен бик мөһим, чөнки биредә татар телендә сөйләшкән халык яши һәм халкыбызны саклау өчен, үстерү өчен зур нигез бүгенге очрашу. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Уралдан үз хәбәрчеләребез. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез тормышында булган вакыйгалар мөһим. Алар гел хәрәкәттә, төрле чаралар оештыралар, күркәм гамәлләр кылалар. Тапшыруыбызны Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсе белән башлыйбыз. Америкада яшәүче татарлар илдәге иң борынгы мәчетне торгызган. Гыйбадәтханә Нью-Йорк шәһәренең Бруклин районында урнашкан. Узган гасыр башында бина чиркәү була. 1931 елда Америка мөселманнары оешмасы бинаны сатып ала һәм мәчет итә. Гыйбадәтханәне агач панель белән тышлаганнар, идән җәелгән, мөнбәр урнаштырылган, су кертелгән һәм канализация үткәрелгән. Мәчетнең гөмбәзләре дә, манаралары да юк. Тышкы яктан аны айына карап танып була. Хәзер мәчет дини бәйрәм көннәрендә һәм дини гореф-гадәтләрне үтәү өчен ачыла. Милләттәшебез спортчы Эдуард Латыпов биатлон буенча дөнья кубогында җиңү яулады. Самар өлкәсенең Камышлы авылында яшәүче спортчы катнаш эстафетада командага алтын медаль китерде. Ярышлар Германиядә узды. Латыпов соңгы атудан дистанцияга 3нче булып китеп, финиш сызыгында Франция һәм Норвегиядән көндәшләрен узып китте. Төркия дәүләт телевидениесендә Шиһабеддин Мәрҗани турында тапшыру күрсәттеләр. ТРТ Аваз каналында Мәрҗани турында документаль тапшыру ярты сагать дәвам итте. Төрек галимнәре Шиһабеддин Мәрҗанине татар халкының беренче тарих галиме, җәдитчелек агымын башлап җибәрүче һәм башка төрки халыкларга йогынтысы зур булган алдынгы карашлы мәгърифәтче дип танытты. Татар галимнәренең хезмәтләре Төркиянең фәнни журналында да дөнья күрде. Журналның соңгы саны беренче татар-төрек сүзлеген төзегән мәрхүм төрек галиме Хәлил Ашык Гөзнең истәлегенә багышланган. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институты фәнни хезмәткәре Фәридә Таһирова Ашык Гөзне юмор хисле һәм кызыклы шәхес, төрки дөнья һәм фин-угыр телләрен җентекләп өйрәнүче галим буларак таныткан. Татар телендә иҗат итүче яшь шагыйрьләр һәм язучылар арасында бәйге игълан ителде. Аны Татарстанның тормыш иминлеге фәнни үзәге дәүләт учреждениесе оештыра. Бәйгегә иҗади хезмәтләр 2021 елның 1 мартыннан 4 апреленә кадәр кабул ителә. Алар бакча яшендәге балаларга язылган әкиятләр, кече мәктәп яшендәге балаларга атап иҗат ителгән әкиятләр һәм фэнтези жанрындагы проза әсәрләре булырга мөмкин. Болгарда 30-40 җыены узды. Татарстан дини нәзарәте оештырган форумда Казан, Мәскәү, Чиләбе, Екатеринбург, Кемерово өлкәсе һәм Мордовия республикасыннан 60 кеше, 30-40 яшьлек мөселманнар катнашты. Җыен җанны давалау темасына багышланган иде. 3 көн дәвамында остазлар катнашында дәресләр, саф һавада тренинглар һәм спорт уеннары оештырылды. Кади Такташның 120 еллыгына иҗади флешмоб башланып китте. Бу елның 1 гыйнварында шагыйрьнең тууына 120 ел тулды. Татарстан язучылар берлеге социаль челтәрдә Такташка багышланган чыгышлар урнаштырырга тәкъдим итте. Анда шигырь юллары шагыйрьнең иҗаты һәм тормышы турында фикерләрне видеога яздырып беләләр. Аларны Такташ 120 хэштегы белән урнаштырырга кирәк. Джуна төркеменең татар җырлары Америка һәм Канада радиосында яңгыраячак. Аларны 11 гыйнварга каршы төндә Американың Детройт штаты радиосында тыңлап булачак. Шул ук тапшыру Канаданың Онтарио шәһәре радиосында да трансляцияләнәчәк. Казанда иҗат итүче Джуна инди-фолк төркеме Әманәт альбомының тулы язмасын радиога җибәргән булган. Анда кайсы җыр яңгыраячагы билгеле түгел, ләкин альбомда барлык җырда татарча яздырылган. Ут күршеләребез Ульяновский өлкәсендә агымдагы 2021 ел губернатор карары белән китап елы дип игълан ителде. Ә төбәкнең татар милли мәдәни мөхтәрияте исә бу елны татар китабы елы буларак билгеләп узачак. Шул уңайдан мөхтәриятнең һәм өлкәнең Каюм Насыйри исемендәге мәгърифәт үзәгенең быелгы эш планнарына китапка, аның тарихына һәм татар язучыларына кагылышлы байтак кына кызыклы чаралар кертелгән.
Өлкәнең татар мәдәният үзәгендә татар китабы йылын ачу тантанасы узды. Татарстан язучылары катнашында узган әлеге чарадан үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажы. Өлкәдә игълан ителгән китап елы уңайыннан гына түгел, моңа кадәрледә Ульяновск татар автономиясенең эш планында китапка татар язучыларына кагылышлы байтак чаралар булып торды. Төбәктә яшәп иҗат итүче татар язучыларының 2 елга бер тапкыр Каурый каләм изендән дигән форумы дистәләгән симбер каләм иясен бер мәйданга җыйды. Бирдә алар өчен Казан язучылары һәр төрле остаханәләр, семинарлар үткәрә. Иң мөһиме, алар җирле язучыларның иҗатына җентекләп анализ ясый, фикер тәкъдимнәрен әйтеп, киңәшләрен бирәләр. Өлкәнең Өмет газетасы базасында да ел саен язучыларыбызның китапларын әзерләү, җыю һәм типографиядә бастыру эше дә күптәннән җайга салынган матур гамәлләрнең берсе. Соңгы елларда гына да татар телендә дистәләгән китап басылуы төбәктә ана телендә иҗат итүчеләрнең күплеге хакында сөйли. Газетабызның беренче саныннан ук Шигъри дөнья дигән сәхифә чыгып килә. Менә шушы китаплары чыккан авторлар барысы да диярлек. Безнең газетаның инде без Равил абый Шәфигуллин безнең шагыйребез аны әйтергә ярата. Иләк формасында иләк ролен үти. Менә газетада басылып чыккан барлык шигырьләр дә инде шуннан соң китапка керәләр. Яки айрым авторлык китабына, яки безнең менә 4 басма басылып чыкты инде Сембер язлары әдәби альманахы. Шунда үзләренең айрым китапларын чыгара алмаган авторларның иҗат җимешләре Сембер язларында дөнья күрә. Татар мәдәният үзәгендә узган китап елын ачу бәйрәмендә танылган язучы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Камил Кәримов исә Казан утлары журналын яшь язучылар өчен имтихан тоту мәйданчыгы дип атады. Әгәр Казан утларында басылгансың икән, син үзең язучы дип саный аласың, һәм ул китап булып, һичшиксез син язучы булып таныласың. Мәгълүм булганча, киләсе 2022 елда беренче татар басма китабы чыгуга 300 ел булачак. Шул уңайдан бу көнне мәдәният үзәгенең күргәзмәләр залында татар китабы тарихына багышланган гаҗәеп тә кызыклы күргәзмә дә ачылды. Анда татар китабының гарәп, латин телләрендә һәм кириллицада басылган китап күчерелмәләренең фоторәсемнәре куелган иде. Заманалар үзгәрсә дә, татарда китапка булган хөрмәт һәм игътибар үзгәрешсез кала. Яшьләр, олылар, балалар арасында 2 төрле китап укыла. Ул басма китап һәм электрон китаплар. Биргәндә электрон китаплар безнең яшьләр арасында бик популяр. Без өлкән буын арасында без яратабыз китапны тотып, аның белән йокылап, исен иснәп, кулдан кулга җибәреп укый торган китапларны. Шуннан да әлегелектән укымышлы халкыбыз китапны яраткан, аны кадерләп, аш яулыкка төреп, бала кулы җитмәслек урыннарда гына саклаган. Нәрсә ул китап? Менә хатыттым мин, менә булай, китапны ачып. Һәм минем кулдан китапны ала тартып, менә карап. Алар китапны алып, менә кулда нәрсә калды? Дога кылды. Менә күрәсезме? Димәк, Коръән, китап алар шул кадәр тигезлектә. Безгә Коръән электрон вариантында килмәгән. Аны халык хәтеренә җиртә 300 ел калагына китапка бастырып бирә алган. Казан язучылары катнашында китапка багышланган чара Ульяновск татар җәмәгатьчелеге белән очрашу форматында узды. Ни кызганыч, карантин булу сәбәпле анда катнашырга теләүчеләрнең саны нык шикләнгән иде. Очрашуда сүз бүгенге көндә китапка мөнәсәбәт, әдәбиятка яшьләр килү, кайбер язучыларның әсәрләре хакында барды. Аерым алганда Семберләрне аеруча бүген күпләр тарафыннан яратып укыла торган Нәбирә Гыймаддинова, Айгөл Әхмәтгалиева, Гүзәл Яхина һәм Зифа Кадырова иҗаты кызыксындырды. Әлбәттә инде узган гасырның танылган шәхесләре, классиклары турында да байтак кына сораулар булды. Туфановый достойный. Шигырьне тоткан драматург. О, достойный. Менә карагыз хәзер, Туфановый юк. Нинди генә экспериментлар китми хәзер инде сәхнәдә. Тамашасын тотар өчен. Ләкин тамашасы бер бара бүтән бармый. Туфановыйга кат-кат йөридер. Ул шул кадәр лайк, аның бөтен дөнья татарлары буя иде пьесаларны. Быелгы елның Ульяновск өлкәсендә китап елы дип игълан ителүе язучылар өчен генә түгел, ә укырга яратучылар өчен дә күп чаралар вәгъдә итә. Мисал өчен Закламый Каюм Насыйри үзәге 70 татар язучысының автографлары язылган китаплардан һәм төрле телләрдә басылган Коръән китапларыннан уникаль күргәзмәләр ачачак. Аның планнарында Казан язучылары белән байтак кына очрашулар да каралган. Ульяновскдан Рамис Сафин, татарлар. Шамил Закиров исемендәге 20-нче Идел йорт театр коллективлары төбәк-ара бәйгесендә бер юлы 2 гран-при иясе билгеләнде. Актаныш районының Киров авылы һәм Башкортстаннан Стәрлебаш районының Стәрлебаш авыл театрлары. Күрше республикадан килгән Стәрле халык театрына 500 мең сум бүләк ителде.
Ижад сөюче актив Стәрлебашлар сәхнәгә 6 ел элек чыга башлый. Бүген алар классик авторлардан алып, хәзерге заман драматурглар әсәрләренә алына. Сәхнәгә тугры милләттәшләребез белән якынрак үз хәбәрчебез Миләүшә Латыпова танышып кайтты. Тарихи мәгълүматларга караганда, Стәрлебаш авылы 17 гасырда ук билгеле булган. Биредә 40-ка якын мәдрәсәләр эшләгән. Планда хәтта университет булдыруда булган. Ләкин патша заманында Стәрлебаш авылын юк итәргә теләүчеләр саны да әз булмаган. Гасырлар үтү белән Стәрлебаш авылы әле булса да гөрләп, төрле җиңүләр яулап яши. Шулар рәтендә Стәрле татар халык театры. 20 гасыр башында ук эшли башлаган Стәрле татар театрына 1988 елда халык театры статусы бирелә. Берникадәр вакыт театр эшчәнлеген туктатып тора. 6 ел элек бирегә режиссер-сценарист Зөлфия Латыпова килгәч, театраль сәхнә тормышына янә җан керә. Нәтиҗәләрдән быел беренче зур җиңү яулана. Кунак булып барганнан соң Идел-йортка беренче тапкыр бардык. Бәйгедә катнашучы бәйгече булып. Җибәрдек онлайн. Онлайнда җибәргәндә спектакльдә артистларга кыйнрак. Тулы залга уйнаса, алар дәртләнә, аларга рәхәт уйнау. Ә монда онлайнда инде буш залга уйнау кыйнрак. Шулай булуына карамастан йөреп чыктылар. Безнең театр менә шушындый үрләргә менеп җитеп әйбит. Шушындый сертификатлар яулап алып кайту ул безнең өчен менә әйтеп бетергесе шатлык. Татарстан Республиканың мәдәният министрлыгына һәм дә хөкүмәтенә без үзебезнең зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Безнең театрыбызны күреп, уның эшен шулай югары итеп баһалай белгәннәре өчен зур рәхмәт. Стәрлебаштан килгән труппа 20-нче Идел-йорт театр коллективлары төбәк-ара бәйгесендә Салават Әбүзәрнең Әсир пьесасы буенча газаплы гомер драмасын тәкъдим итте. Иткә узатам, җитте. Бәй, күрмәйдә торам, саумысыз? Исәнмесез? Бүген театр труппасын 16 кеше тәшкил итә. Артистлар арасында төрле һөнәр ияләре, Шәфкать Туташы, электрик, укытучылар. Яратып йөрим, Зөлфия апага рәхмәт. Ул безне шушылай итеп чакырды, шушылай итеп без уйнап йөрибез инде. Мин теләп йөрим. Яратам мин театрны, ул минеке. Мин менә татарча газетлар, журналлар укырга тырыштым. Мәктәптә безне бит өйрәтмәделәр. Без язарга да, укырга да татарча белмәдек бит инде. Күп сүзләрне урысчага кушып сөйлибез бит инде. Әле дә менә Зөлфия паркасында, театр аркасында без әдәби татар телендә сөйләшергә өйрәндек. Менә аның өчен зур рәхмәт. Өйдә күбрәк кабатлыйбыз инде, өйрәнәбез, көзге каршысына басып, сөйләп карыйсың, үзеңне карыйсың, касылай итсәм матуррак икән, касылай итсәм әйбәтрәк, яхшырак чыгыр икән дип уйлыйсың. Әти минем пленда булды. Ватан сугышында әти беренче көндән үк азак көненә хәтле пленда булды немецларда. Шуңа күрә мин ныклы итеп унисе килде инде бу рольне. Татар халык театры режиссеры буларак сценаристлык эштендә барамын. Бөтен бәйрәмнәргә сценарийларны мин язам. Һәм гел театраль күренешләр белән башлыйбыз инде концертларыбызны. Минем мохтаҗлыгым юк артистларга. Ират артистларга бигрәк тә. Шуңа менә әле Казанга баргачтында тәнкыйтьчеләр шуңа мактадылар, куанып әйттеләр. Иратлар уйный бит дип. Казанда яулап алган җиңү бүләген Стәрлебаш халык театрында яңа костюмнар, компьютер, фото һәм видеотехника алу өчен кулланырга ниятлиләр. Стәрлебаш районыннан Миләүшә Латыпова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Пермь краенда узган очрашу. Менә бу үсеш стратегия безнең район өчен бик мөһим, чөнки биредә татар телендә сөйләшкән халык яши һәм халкыбызны саклау өчен, үстерү өчен зур нигез бүгенге очрашу. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Уралдан үз хәбәрчеләребез. 2010 елгы мәгълүматлар буенча Пермь краенда 125 мең татар гомер итә. Аның көньяк өлешендә милләттәшләребез күпләп яши торган районнар бар. Мәсәлән, Барда.
Әлеге районда узган очрашулар хакында җиткергән идек инде. Бүген дәвам итеп, Пермь крайының төрле район мәктәпләрендә татар телен укытучы мөгаллимнәрнең фикерләрен тыңларга булдык. Сүз Ләйсән Асадретдиновага. Тарихта беренче тапкыр башкалабыз Казанда Бөтендөнья татар конгрессының милләтләр җыены узды. Нәкъ менә шул вакытта татарларның гамәл стратегиясе, үсеш стратегиясе кабул ителде. Хәзер инде без аны Россия күләмендә татарлар күпләп яшәгән районнарда, җирләрдә тарату эшен алып барабыз. Бүген без Пермь краеның Барда районында. Менә бу үсеш стратегия безнең район өчен бик мөһим, чөнки биредә татар телендә сөйләшкән халык яши һәм бу безне алга таба менә халкыбызны саклау өчен, үстерү өчен зур нигез бүгенге очрашу. Әйе, очрашулар башланганчы без Барданың үзәк зиратына узып бөек фольклорчы, галим, шагыйрь һәм милләтпәрвәр сәясәтче булган Рәшит Файзрахман улы Ягъфаровны искә алып чыктык. Без Пермь крае Барда округының гомуми билим бирү учреждениесендә, Абдулла Тукай исемен йөртүче Барда гимназиясендә. Гимназиядә бүгенге көнгә 750 бала укый. Татар теле һәм әдәбият укытыла беренче сыйныфтан башлап. Соңгы елларда яңалыклар шундый инде. Центр.Роста ачылды. Бу федераль программа кысасында эшләнгән эш инде. Балалар теләп укыйлар татар телен. Ата-аналар балаларга булышалар, булышмага тырышалар. Мөмкинлекләр бар. Татар теленә белергә, яратырга мөмкинлекләр эшләнгән. Барыда. Сезнең балаларыгыз нинди булып чыксыннар мәктәптә? Кеше булып чыксыннар. Рәхмәт. Мәрьям, менә ничәнче сыйныфта укыйсыз? Сөйләп китегез үзегез турында. Мин 10нчы сыйныфта укыйм, Б класста, гимназиядән 5нче класстан укыйм. Гимназияны бик яратам. Конкурсларда катнашасызмы? Татар теле әдәбияты ничек укытыла сездә? Татар теле әдәбияты әйбәт укытыла. Хәзер без Барда районының язучыларын, җырчыларын укыйбыз. Миңа охшый. Күп олимпиадаларда катнашам. Минемчә бик уңай караш ата-аналарда да, балаларда да. Барда бит инде гомергә татар телле район булган, шулаймы инде? Менә шул сакланамы бүгенге көндә? Минемчә саклана да инде сәнгатьтә дә, мәктәптә дә, менә безнең район мәктәпләрендә дә татар теле укытучыларыбыз безнең 14. Бергәләшеп, бердәмләшеп эшлибез. Минемчә саклана, бар дип уйлыйм. Бөтен шартлар бар әйе. Минем үз балаларым да гимназиядә укыды, минем оныкларым да бар. Алай менә ничек дип әйтим инде, телебез үссен, телебез байысын. Менә һәр вакытта инде әйтәбез, гаиләдән килә дип, гаиләләрдә саклансын инде. Сүздә юк, милләтеңне телне саклау һәркемнең үзеннән тора. Балаларга иң беренче әти-әни үрнәк. Инде хәзер хакимият йортына җыелган Пермь краенда хезмәт итүче татар теле әдәбияты укытучылары, китапханә хезмәткәрләре, активистларга сүз бирик. Мин үзем Җырмышка округында китапханәдә эшлим. Шуның буенча безнең проблема. В Перми мы покупаем книги в книготорговых организациях «Лирик 2». Там нету книг. Сәлим Назипушка, сіз айрым bir huzurnamə zayaqqı verirsiz. Həm biz şunun negizində sizə matur ədəbiyyatını zamança Zamança da klasika da yəni bizdə həmin əlbəttə klassik əsərləri bizdə. Musa Cəlil də tatarşa yox bizdə. Biz ayrım sizə җибәрәчәк biz. Мөмкинлек булса, безнең хәзер инде 2 генә класс түгел, без хәзер 4-тәр сыйныф безнең балаларыбыз, ә ул 100 дәреслек дигән сүз. Шуңа күрә ВГОС буенча да менә хәзер дәреслекләр үзгәрде. Һәм без инде тат книга издат белән түгел, мәгариф вакыт белән эшлибез. Шуңа күрә менә мондый да проблема бар. Дәреслекләр хәзер инде безгә 25-50 генә түгел, безгә хәзер 100 кирәк безнең гимназиябызга да һәр параллельга. Менә шунысы бар. Siz zayaqqılarını bilgən vaxtda mən sizə təqdim etdim. Dərsliklərini ilgi alıb qaytarda etdim. Əlbəttə xəzər Tuğlu standartlarının negizində bizim federal isimlikə kirgən dərsliklərin isimlə qovqat etdiyimiz yer. Şunun negizində biz ayrım sizə җибәрәчәкбез. Районыбызда бүгенге көндә 30 мәчет, һәр бер мәчеткә 3 резидентларда күрше булган китаплардан өлеш ярсабыз, без аны үзебезнең эшчәнлектә бик шатланып кулланырбыз. Чөнки мәчетләрдә китаплар бүгенге көндә юл дәрәҗәсендә.
Милләттәшләребезнең төп сораулары нәкъ менә китаплар хакында булу Бөтендөнья татар конгрессы әгъзаларын куандырдыгына. Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Казанда журналистлар белән булган очрашуында китаплар өчен 6 миллион акча каралган диде. Аның 3 миллионы дәреслекләр өчен 15 гыйнвардан 1 мартка кадәр дәреслекләр җибәреләчәк. Иң мөһиме ихтыяҗлык булу. Сорау тәкъдимнәрдән кала рәхмәтләр дә җиткерделәр. Һәм Бөтендөнья татар конгрессына зур исемнең исемнән балалар, аларның ата-аналары, бөтен коллектив исемнән рәхмәт сүзен белдерәсем килә. Чөнки безнең авылда күптән хыялланган вакыйга сезнең ярдәмегез белән тормышка ашты. Балалар мәктәбе, үтик мәктәбе һәм балалар бакчасы быел безнең газлаштырылды. Шуңа күрә алда көндә сезне кунакка көтеп калабыз. Кышкы суык көннәрдә җылы мәктәпкә. Алдагы көннәрдә дә төрле сфераларда сезнең ярдәмегез белән бергә шулай яшәрбез дип, бергә төрле хыялларны тормышка ашырбыз дип ышанып калам. Зур рәхмәт сезгә. Нәтиҗә булу куандыра. Ләйсәнә Сидретдинова, Татарлар, Пермь крае. Хәзер юлыбыз Свердлау өлкәсенә. Уралдагы Уфашигыр авылында бер бик кызыклы гаилә яши. Алар сәламәт булу серләрен белә. Иммунитетны күтәрү һәм салкын тиюдән саклану өчен чыныгырга кирәк диләр. Моннан тыш туклану, физик күнегүләр һәм яшәү рәвешендә дә аерым кагыйдәләр тоту мөһим. Буларның барысы хакында Уралдагы хезмәттәшләребез сюжетында. Свердлау өлкәсе Түбән Серга районы Уфашигыры авылының 4 гасырдан артык тарихы бар. Урал төбәгендәге күп кенә торак пунктлар белән чагыштырганда, бу авылда тормыш күпкә яхшырак булуын күрәсең. Биредә 300 хуҗалык, 500дән артык кеше яши. 3 мәчет эшли. Ә биредәге Уфа елгасы балаларның да, олыларның да рәхәтләнеп ял итү урыны. Анда су коенучыларны хәтта кыш айларында да күзәтергә мөмкин. Ради Котлыевка апасы Рәйсә Сафина да кушыла. Ради һәм Рәйсә Уфашигыр авылындагы данлыклы интимшының балалары. Нәкъ менә ул 15 ел элек авылдагы 3нче мәчетне төзи. Хәзер шул мәчеттә кешеләр намаз укыйлар, йомга намазларын укыйлар, Корбанлык бәйрәмнәре эшлиләр. Инәемә бик зур савап була. Менә бу мәчетне. Мәчет салган кешеләргә бик зур савап була икән. Уфа шигырендә яшәүче имтимшыны яратып Кадимә апа дип дәшәләр. Аңа инде күп еллар дәва эзләп бөтен Россиядән киләләр икән. Бүген Кадимә Галимҗановага 84 яшь. Бик зур нәйләр булды, минем хәлләр булды. Ягылып бер ел эшләй алмадым. Авалай Аллаһка шөкер, бер үземне утыртмай балалар карыйлар. Бер ел элек Кадимә Галимҗанова егылып зур җәрәхәтләр ала. Бутын, 4 кабыргасын һәм аягын сындыра. Әнисен карау өчен ул Ради тиз арада Абхазиядан Россиягә кайта. Үзе белән шифалы үләннәр дә алган. Ул вакытларда әнисен кулында гына йөртә ул. Әнимнең дарулары бигрәк күп иде. Иртәнгә, көндезгә, кичкә. Кайсы даруларны әни бу сиңа кирәк дип алып куйдым. Кайсыларын кәметеп ярты ел эчендә бер нидә дә дару инде ашамый, кәметеп шул природный битә җитә, аңа беринди укол куймый хәзер, беринди дару ашамый, 84 яшь, көндән-көн тазалыгы әйбәтләнә, Аллаһка шөкер, әниемнең. Ради күп һөнәрләр алыштырган. Хәрби очучы, троллейбус йөртүче, дельтапланлаштыру буенча инструктор, марафончы. Бүген исә йога белән шөгыльләнә. Һәр төрле сәламәт яшәү рәвеше практикалары белән кызыксына. Апасы да бу эштә аннан калышмый. Ул да атна сайын Екатеринбургтан Уфа шәһәренә әнисен карашырга кайта. 20 яшымда мин таза булып яшәргә тырыша башладым. Ашауны үзгәрттем, гимнастика, закаливание. Балалар тазалар, Аллаһка шөкер. 2 кызым да, 2 внучкам да. Кызыма инде 40 яшь. Миңа 60 яшь булды. 2021 елда Рәйсә белән Ради әниләре тулысынча сәламәтләнер дип хыяллана. Хәер, бөтен дөнья халкына да теләкләре шул: саулык һәм тынычлык. Бәхетле булырга кирәк кешегә. Сөйнеп яшәргә кирәк, кайгырырга ярамый. Иммунитетны күтәрергә кирәк. Иммунитетны төшерергә, нәрсә төшерә иммунитетны?
аны эшләргә ярамый, нәрсә күтәрә иммунитетны, шуны эшләргә кирәк. Уфа шигырендәге дәвалаучылар гаиләсе фикеренчә, җан һәм тән сәламәтлеге өчен төрле күнегүләр, дөрес туклану һәм чыныгулар белән бер рәттән рухи азык та мөһим. Шуңа да алар рәхәтләнеп җырлый, бии, музыка коралларында уйный. Эльвира Хөснетдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Сукмак юлга илтә, юл халыкка илтә ди безнең халык. Үзара аралашып яшик, милләттәшләребездән аерылмыйк. Исән сау булыгыз.